Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Татар дөньясына багышланган тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген тапшыруыбыз кунагы Төркиянең Анталия шәһәреннән кайткан милләттәшебез, якташыбыз Фәнис Зиялы. Фәнис белән әңгәмә барында без әле аның кем, нәрсә, ни белән шөгыльләнгәнен белербез. Хәерле көн, Фәнис! Менә Сине Анталиядән кайткан дип әйтсәк тә, син бит инде безнең Тукай якташы. Татарстанның Арча районы Өчиле авылы егете. Менә ничек син Төркиягә барып чыктың? Әйдә, әңгәмәбезне шуннан башлап китик әле. Хәерле көннәр, хәерле көннәр, милләттәшләребез. Әйе, мин фани дөньяның җәннәт бакчасы Өчиле авылыннан. Мин 1993 нче елда чыгып киттем. Ул вакытта безгә Арча районына бер генә кешегә контингент биргәннәр иде. Мин шул вакытта әти миңа әйтте, улым, Төркиягә китү мөмкинчелегең бар, китәсең киләме, диде. Ул вакытта мин, мин педучилищеда укый идем. Яшь чак. Яшь чак, җүләр чак. Э, Төркияне бик үк э, бик үк белеп бетермиек бит инде. Әти мин әйтәм, миңа бер атна вакыт бир. Мин шул ук вакытта педучилищедагы укытучыларым белән күрештем, дусларым белән күрештем һәм китәргә карар бирдем. Бер атна булды, әти, улым, утыр. Утырдым. Төркиягә китәсеңме, диде. Әти, китәм, дидем. Әни җылый башлады, әти әзерлекләр ясый башлады. Шуннан соң 93 нче елда менә мин ноябрь аенда китеп бардым. Башта 8 ай буенча тел өйрәндек, тел курсларына киттем, әзерлек курсларына киттем. Аннан соң Конья дигән шәһәрдә Сельчук университетында мин хукук факультетында укый башладым. Шул ук факульт, шул ук университетта аспирантураны бетердем һәм укыган вакытта Себер татары, анда туып үскән себер татары белән өйләндем. Хәзерге вакытта ике балабыз бар. Менә инде 11 елдан бирле мин Анталиядә яшим. Фәнис, менә син Анталиядә, Төркиядә юрист булып эшлисең. Монда юрист булып эшләү өчен телне дә камил белергә кирәк. Телне камил белмичә законнарны өйрәнеп булмый. Менә авыр булмадымы шулай берлә? Баштарак авыр булды, әлбәттә. Әмма мин хәзер университетта да укыгач, аннан соң аспирантурада укыгач, адвокатлык э, стажировкасы бер ел үтәбез без. Инде төркчәне камил рәвештә өйрәндек. Э, хәзер инде мин э, төркләр шикелле алар кебек сөйләшәм, алар кебек уйлыйм дигәндәй, бернинди ни юк, аерма юк, авырлык юк хәзер. Ә уйлавың кайсы телдә уйлыйсың? Икесендә дә. Татар белән сөйләшкәндә татарча уйлыйм, төрек белән сөйләшкәндә төрекчә уйлыйм. Фәнис, менә без бер вакытны бардык, э, Төркиянең авылларында йөрдек без. Бөгредлектә дә булдык, Османиядә булдык, Гөрсүдә булдык, Әфәнде күперендә булдык. Менә әле безнең авыл кияүләре Фәнисләр кайтып кына киткәннәр иде дип әйттеләр безгә. Менә ул Бөгределек белән, әлбәттә, синең хатының шул авылдан. Анда кайтып китеп йөрү, менә бүгенге көндә ничек яши Бөгределек авылындагы татарларыбыз? Анда, беләсезме, алар 1908 нче елда Омски шәһәренең Үләнкүл, Еланкүл исемле авылларыннан күчеп килгәннәр. Ул авылны Абдурәшит Ибраһим алып килгән. Әлбәттә, ул вакытта Абдурәшит Ибраһим бик танылган шәхес, сәясәтче, тарихчы, суфи. Һәм ул Төркиядәге ул вакытта Госманлы империясендагы падишаһлар белән сөйләшенгән, күрешелгән, алар ризалык биргәннәр. Ә менә игътибар итсәгез, сез беләсездер, Мөхаҗирләр, Махмуд Галәүнең Мөхаҗирләр әсәрендә ул Искешәһәр татарларын берәү дә каршы алмаган, аларны көтеп тормаганнар. Ә менә шушы Себер татарларын килүчеләрне көтеп каршылаганнар. Падишаһ аларның үзләренең вәзирләрен, ярдәмчеләрен диңгез буена барып, аларны каршылаганнар. Һәм аларга Төркиянең бер-ике урыннарын күрсәткәннәр. Андагы татарлар э, хайванчылык белән шөгыльләнгәннәр һәм иген эше белән шөгыльләнгәннәр. Аларга э, тигезлек кирәк булган иген үстерү өчен һәм хайван асрау өчен. Алар менә шул карый-карый килә-килә килә-килә шушы Коньяның э, Җиһан Бәйле дигән районына килеп чыкканнар. Ул бик матур авыл. Ул э, авылда әлбәттә Ул э, агач үсми, хәзер агач үстерә башладылар инде. Агачлар номер сугылган. Әйе, номер сугылган. Ә анда бик матур бер чишмә бар. Сез дә күргәнсездер. Әйе, ул әйе, бар да ул бик тәмле ул чишмә. Менә шул шул авырда урнашып калганнар. Йортларны да хөкүмәт салып биргән аларга. Аларга менә ашханә диләр, аш и диләр алар. Аши себер татарчасында аши, безнеңчә ашханә һәм бер бүлмә ясап биргән. Ул Элеккеге балчыктан ясалган кирпечләр булган инде ул. Э, менә шулай иттереп бөтен хуҗалыкка шундый балчык өйләр ясап биргәннәр. Э, ул өйләр әле сакланганнар бит әле, анан теге э, барыбер күрү мөмкинлеге бар. Әйе, әйе, берничә ул андый әле өй һаман сакланган бар. Әйе. Фәнис, менә син бит әле шигырьләр дә язасың. Анталия татарларына күчкәнче менә шундый музыкаль тәнәфес дип әйтмик, шигъри тәнәфес ясап, синең бер матур шигыреңне тыңлаучыларыбызга да бүләк итик әле. Әлбәттә. Мин үз шигырьләремне яттан белмим, мине э, тамашачылар гафу итәр дип уйлыйм. Рөхсәт итсәгез, мин аларны телефонымнан укып күрсәтер идем. Сүзләр. Ах, бу күңел рәнҗетүләр дисеңме? Каты әйтү, тозмы салулар? Кайчак белеп, кайчак белми арттан гайбәт сатулар. Күңел бит ул бер нечкә хис, алмаз бөртеге, ләкин мамыктай. Сөйдергән дә, биздергән дә сүзләр, йөрәккә кадалган да шул уктай. Сүзнең бар ачысы, төчесе дә. Телнең дә бит күрке ул. Утка этеп кертүче дә, уттан коткаручы да ул. Ватанны да саклый сүзләр. Саттырган да шулар шул, туфракны үптергән дә, издергән дә шулар шул. Тынычлык китергән дә сүзләр, аны бозучы да ул. Түргә утыртучы да сүзләр, гүргә кертүче дә ул. Әйе, дөрес сүзләр. Тагын бер 1999 э, елда язган бер шигырем бар, Димәк дип атала. Сиңа охшарга телим мин. Синең кебек булу хыялда, димәк, кирәк тимер йозак куеп, нәфесемне бераз тыярга. Сиңа охшарга телим мин, синең кебек булу хыялда, димәк, сызылып ал таң атканда юнәлешем булсын кыйблада. Сиңа охшарга телим мин, синең кебек булу хыялда, димәк, кайта күңел ерак далалардан хезмәт өчен туган ояга. Сиңа охшарга телим мин. Синең кебек булу хыялда, димәк, хөрмәт итә белү кирәк, сөя белү кирәк дөньяда. Әйе, бик матур шигырьләр. Фәнис, ә менә бу шигырьләреңне син туплап берәр китап итеп чыгарырга теләмисеңме? Э, менә Вәлиулла хәзрәт мәрхүм минем шигырьләремне җыеп, Иман иңдер милләтемә дигән әти әйтмешли, кыймак калынлыгында гына бер китап чыгарган идек, ул бар. Ә менә хәзер минем шигырьләрем күбәйде. Мин аларны яңадан алар өстендә эшлим, аларны яңадан бастырып чыгасым килә. Һәм андагы татарларга э, латин алфавиты, латин хәрефләре белән һәм кирилл хәрефләре белән бастырасым килә. Фәнис, менә соңгы вакытта Анталиядә яшәүче татарларыбыз бик активлашып киттеләр. Әйе. Алар беренчеләрдән булып татар телен өйрәтү курслары ачып җибәрделәр, якшәмбе мәктәбе эшли, Сабан туен матур итеп уздырып җибәрдегез. Менә тагын нинди эшләрегез, нинди хыяллар, нинди максатлар белән яшисез? Әйе, менә без инде быел икенче тапкыр Сабан туен оештырдык. Бу безнең оештырган Сабан туебыз. Халык Сабан туе, үзегез беләсез, халык бәйрәме бит инде ул. Былтыр без Муса Җәлилнең искә алып, аның шигырьләрен э, сөйләдек. Аннан соң былтыр Корбан бәйрәмендә корбан ашы үткәрдек. Шулай ук э, Рәзил Вәлиев килгән иде, Фәүзия Бәйрамова килгән иде, алар белән очрашулар оештырдык. Ә безнең иң мактанырлык, иң горурланырлык тагын бер активлык бер эшебез бар. Ул да булса, без шимбә көнне туган тел сыйныфы мәктәбе ачып җибәрдек. Мәктәп дип әйтмик инде, сыйныф дип әйтик. Без ул шимбә көнне хәзер бит менә төркләр Урта диңгезгә Ак диңгез диләр. Ак диңгез буенда 2000гә якын татар гаиләсе бар. Аларның гаиләләрендә ишле балалар бар. 2 бала, 3 бала, 4 бала, 5 балалы гаиләләр бар. Уйладык, уйладык та, ничек итеп туган телне саклап калырга? Юк, туган телне саклап калуга мин каршы, саклап калу түгел. Ничек итеп аны дәвам иттерергә? Э, шулай иттереп без менә э, берничә сөйләшкәннән соң активистлар белән э, мәктәп сыйныф ачып җибәрергә уйладык. Ул сыйныфта безнең укытучыбыз бар, Халидә Ахметова. Ул лаеклы ялда, тәрбияче, укытучы булып эшләгән кеше. Менә без 15-20 балабыз бар, шуларга атна саен татар теле дәресләре бирәбез. Алар инде беренче классны бетерделәр. Менә хәзер тагын бер класс ачырга уйлыйбыз. Менә шушы мөмкинчелектән файдаланып, мин үзебезнең җитәкчеләргә дә мөрәҗәгать итәсем килә. Безгә ярдәм кирәк. Безгә әсбаплар гына түгел. Э, беләсезме, ул мәчет мәчетнең бер бүлмәсен бирделәр безгә, бер сыйныфын бирделәр. Әлбәттә, ул сыйныф тактасы да бар, бөтен мөмкинчелекләре бар, әсбаплар бар. Әмма ләкин безгә менә шушы ел буе Халида апабыз безгә укытты, балаларга белем бирде. Халида апага әз генә булса э, хөкүмәтебезнең, җитәкчеләребезнең бер матди яктан, финанс ягыннан ярдәме булса, без гөрләтеп татар телен өйрәтер идек. Әйе. Да, үзеңнең балаларың йөриме менә шул мәктәпкә? Алар беләләрме татар телен? Минем э, ике балам бар. Кыз 18 яшендә инде, э, ә малай 13 яшендә. Әйе, минем малай да йөри. Кызымның исеме Зифа Рәйхан, ике исемле, ә улымның исеме Туфан. Зифа Басыйровадан үрнәк алып куелган исем, ә инде Хәсән Туфан һәм Туфан Миңнуллин исемнәрен багышлап, мин улыма Туфан исеме куштым. Э, без гаиләдә юкка шул әни теле, ана теле, туган тел димиләр. Балалар әниләренең Себер шивәсендә, диалектында сөйләшәләр. Э, безнең үзебезнең сөйләшкән телне дә аңлыйлар. Кызым рәхәт әйбәт әйбәтләп сөйләшә. Ә малайны менә шуның өчен курска яздырдым, ул курска йөри. Э, Фәнис, ә син дә туганнарың, әти-әниләрең нигез тартамы? Нигез тарта. Э, без инде кызганычка каршы 5 ел элек безнең авылда Өчиледә йортыбыз янды. Әти белән әни хәзер Арчаның үзенә күчтеләр, Арчада яшиләр. Э, менә мин ел саен берничә тапкыр кайтып килергә тырышам. Әлбәттә, кайткан көнне үк э, авылыма китәм, зиратка китәм. Зиратта үлгәннәрнең э, кадерләргә кирәк. Э, минем абыем мәрхүм үлеп киткән иде. Менә бүген бүген 4 ел булды. Туган якка кайтам. Менә сез мондагы кеше ялга отпуск алса, ял алса, Анталиягә килә. Әйе. Ә мин ял алсам, монда кайтам. Минем ялым, минем э, Өчилем, минем Арчам, минем ялым. Әйе. Фәнис, исән-сау кире үзең яшәгән гаиләңә кайтып җитәргә язсын, исән-сау килер. Алла бирсә, кабат Казанда менә шушы очрашу урыны Казан дип кабат очрашырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән-сау бул. Рәхмәт. Бүген безнең очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы